Быйыл кар булгач, куркыта инде. Барыбер. Кар күп бит. Гөлсинә ханым Казан читендәге Әки бистәсендә гомер итә. Күрше урамнарны ел сайын су баса ди. Аның биеклектә булса да, быел кар күп, борчылабыз ди. Моның кадәр кар да яуган инде башка елларда. Быел кар күп бит, барыбер куркынычмы? Быел кар күп, конечно. Әки бистәсе су баса торган урыннарның берсе. Берничә ел элек биредә кар сулары аксын өчен менә шундый чокыр казыганнар. Коткаручылар әзерлек белән мәшгуль, ләкин табигатьнең үз кануннары. Язгы кояш әле берничә генә көн җылытса да, күргәнебезчә, әлеге чокыр инде су белән тулып килә. Ул тирә-юньгә җәелмәсен өчен юл астыннан үтә торган әлеге торбаны даими рәвештә чүп-чардан чистартып торырга кирәк. Инде коткаручылар фикеренчә, көннәр кинәт җылтып җибәргән очракта Татарстанда 200 га якын авылны су басу куркынычы яный. Районнарда 200-дән артык авылларда проблемалар булырга мөмкин. Но biz һәр елны улышына барабыз. Biz беләбез кайсы участокларда кая булганын. Язгы ташуга әзерлек буенча бүген хөкүмәт йортында гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында сөйләштеләр. Быел карның күплеге борчый. Поводок нынешнего года возможно. Язгы ташу бик киеренке булырга мөмкин. Район җитәкчеләренә бүгеннән үк югары әзерлек режимына күчәргә кирәк. Су баса башлый икән гадәттән тыш хәл режимы кертергә. Кар кинәт эри башласа, республикадагы 20-гә якын күпер һәм башка социаль объектны су басарга мөмкин. Гүбнә, карлы, кече Чирмешән елгалары бу тирәләр хәзер аеруча куркыныч зона санала. Язгы ташудан саклану максатында махсус төркем оештырылган. Анда 17 мең кеше кергән. 2000-гә якын техника җәлеп иткәннәр. Торак пунктларга юл өзелмәскә тиеш. Определены потенциально опасные участки. Куркыныч янаган күперләрдә тәүлек буе белгечләр кизү торачак. Мисал өчен, Буа районы Черки Килдуразы һәм Вольнистан авыллары янындагы күперләрдә, Гөбнә елгасындагы күперне су баскан очракта вакытлыча әйләнгеч юл төзергә. Кайбыш Буа Әлки районнарына аеруча игътибарлык сорала. Бүгенге утырышта шулай диелде. Татарстанда вакытлыча яшәү өчен 158 урын булдырылган. Анда 41 меңнән артык кешене урнаштырырга мөмкин. Свияга 29 марта. Зия елгасында 29 марттан 3 апрельгә кадәр, Гөбнә елгасында 1-ннән 6 апрель аралыгында боз китү көтелә. Казан суда 4-ннән 9 апрельгә кадәр боз кузгалыр дип фаразлыйбыз. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы унлап районда вакытлыча пунктларда шәхси состав урнаштыра. Анда коткаручылар кизү торачак. Бүгенге көндә хәзерлек зур. Эшләмәгән эшләр бетергәле, эшләр бетмәгән эшләр бетмәсә, аларны эшләп бетергән өчен вакыт безнең вакыт бар аны. Ул эшне без табыз контрольдә. Әлегә һава торышы безнең файдага ди коткаручылар. Көннәр кинәт җылытмый, төнлә салкын булуда су басу куркынычын киметә. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.